İşbirliği bittiriz tutmuşsun. Şolay beyliler bittiriz beyliyiz. Күрсәтте güzel Себеркегезне. Bu Себерке Сабан туйынан менә шушында килеп, Сабан туйында бик матур иттереп бәйләдек Себеркеләр. Рәхмәт җылсын. Да, это элемент нашего парения. Хөрмәтле дуслар, Казан Сабан туйының элементларының берсе халык чабыны. Şenmisiz? Beyram bilen. Рәхмәт сезгә. Сабан туй кунаклары. Кайдан килдегез? Без монда гына Ничек үзегезне хис итәсез, апа? Ой, Ничек хәлләрегез? хәлләр бик яхшы. Сәсмәлләр. Рәхәтме? Ие. Акча түләдегезме, әллә бушка гына чабалармы? Зур рәхмәт. Ничә сум түләдегез? Ие. 50 сум. Ие сум. Мин моны аңлап та бетермим. Ниндидер бер кешеләрне дәвалыйлар монда. Мунчада орлануның бер элементын күрсәтәләр. Сабан туйда башына пихтаның себеркесен каплаганнар да рәхәтләнеп яталар. Звуковой массаж, чаша расслабляет голову. Экстрасен сахар бу. Монда үлән чәй бирәләр, мәгез эчеп карагыз. Сабан туйда менә нинди тәмле үлән чәйләр эчәргә насыйп булса. Мунча чабынасың да рәхәтләнеп, шуны сабан туйда чәйдә эчеп кайтасың. Менә беренче су салабыз. Самоварга. Аннары кырыш кысатып алабыз. Монда менә шыралар белән, кагаз белән. Кабызып бирәбез, шуны и салабыз шишкалар. Или күмер, или шишка. Әгәр дә начаррак гына икән, бераз качайтып бирәбезме булай? Аннары куябыз да менә трубасын. И шунда ул матур итеп битенен чыгарып җибәрә. Абый, сез үзегез кайдан? Дәрҗанойдан. Сез Шүпрәледән. Да. Исемегез ничек? Рәшит дигән егет булам. Элекке бабайлар, әбиләр кайнаткан самовар чәеннән чәй эчәсе кирәк. Теге сау-исән вакытта үзебезнең мөселман бәйрәменә һәр вакыт шулай чыгып, дуслар белән очрашып, каршы алырга язсын. Үзегез Шүпрәле Сабан туйына кайттыгызмы? Юк, кайта алмадым, мен эштә идем. Әллә үзегез белән алып килдегезме? Нарат күкәләр. Нарат күкәләр үзем белән, самоварны үзем белән, үземнең бу полностью үзем белән алып бирәм, бөтен әйберне. Өйдә гел самавыр чәй генә эчәсез сахры. Да, каршы белән шулай балалар белән, да. Сабан туйда үземнең танышларымны да күрдем әле. Флора ханым Абдуллина, ул озак еллар татар телевидениесенә алып баручы диктор вазифаларын башкарды, журналист. Флора ханым, хәерле көннәр. Хәерле көн, Сабан туйлары белән сезне. Безнең бүген Россия кооперация университеты мәйданы гөрләп торды. Без монда уеннар уйнаттык. Бу мәйданчыкта җырладылар, биеделәр, шигырьләр сөйләделәр. Үзебездә татар мәдәният үзәгенең менә күргәзмәсен, экспонатларын алып килдек. Уникаль дип әйтим. Безнең студентыбыз, Казан кооператив институты студенты Зөһрә Әгълиуллина, ул җыр матур итеп җырлый да, гармунда матур итеп уйный да. Ул яз гүзәле конкурсының җиңүчесе. Шуңа күрә хәзер үзең таныштыр.
20 ғасыр ақырлары деп әйтегендемін. Менә монсы Казанның 1000 еллыгына аңа бүләк иткән булганнар, безнең татар мәдәният үзәгенә бүләк итте. Менә бу гармоннар Бөек Ватан сугышларында, армияларда хезмәт итеп, солдатлар белән бергә хезмәт итеп кайткан уникаль гармоннар. Менә бу картиналар, алар да уникаль беренче тапкыр тәкъдим ителә. Гөлсем Хаҗиеваның Сөембикә Ханбикәнең Казанга сатуы, Казаннан сату күренеше. Монсы менә эш күзәкияте бар безнең татар халкында бит, уникаль. Менә татар халкының менә караңыз әле, алга таба барсак, менә элекке заманнардан Надия Фәхретдинованың бу картинасы безгә бүләк ителгән, безнең татар мәдәният үзәгендә тора. Элеккеге татар ие, шун татар ие. Таныштырсагыз иде үзегез белән. Мин Музафарова Руфиня булам. Саба районы Шәмәтән авылыннан. Менә кунакка килдем. Сабан туйга дип. Син күптәннән гармон уйныйсыңмы? 7нче класстан бирле инде. Субханалла. Безнең канал караучыларга да берәр җырыңны бүләк итсәң иде. Моң сурак җыр инде. Ярак җырлап карыйм. Valiolla kızı Medine. Siz köktəndən Kazanda yaşaysınızmı? Min Kazanda doğup üstüm. Dervişler bistəsindənmi? Dervişler tügül. İdil boyu rayonunda doğup üstüm. Doğup anda üstüm. Medine apa, siz Sabantuyğa şunday matur itib kiyingensiz, çitikler kiygensiz. No, bizim milli kiyimi biz indi var. Nesiginde? Biz şulay kiyinirge deyiş. Aytыңыз әле, быелгы Сабантуй башка еллардагы белән нәрсәсе белән аерыла? Ошымы сезгә хәзерге Сабантуйлар? Ошы инде бик әзерләнгәннәр, бик яхшы. Сабантуй инде ул. Менә Сабантуйда без үзебезнең милли киемнәре белән күрсәтергә тиешбез. Үзебезне татарлыгыбызны дип әйтәсем килә. Бәйрәм белән. Әйтегез әле, Сабантуй сезгә ошыймы? Ләкин işlegen әйбер бар. Нәрсә? Татар рухы. Сез Сабантуйга һәр елны чыгасызмы? Һәр ел түгел, ләкин бу тырышабыз әйбер. Сез үзегез Казаннанмы? Казаннан. Татар рухы ул нинди булырга тиеш? Ничек дөресә, миллирәк, төбәтеле егетләр җитмәй. Татарча җырлар күбрәк. Проходим мимо, посещаем наши площадки и танцуем вместе с нами. Подходим ближе к сцене, не стесняемся.
зарланалар. Халық зарлана, судья таушы ишетілмегел, тауы жырда жыр деп. Сіз өзіңіз өз тауышыңызды ишетесіз ме? Qayсы районнан келесіз бұнда? Азинада тұрабыз районында. Қазірге заман сабантойына нәрсе жетмеді деп ойлайсыз? Ой, барда жетедір деп ойлайм, күнлері де матур. Әміне, әгер де біздің қатын қызларыбыз, ұйратлар біраз милли стилде киініп шықсалар, матур болар еді. Бигрек көйлек болар еді. Аның үстінде іштерге киек. Сіз өзіңіз міне қалпақ біле шығар едіңіз ме сабантойға? Бұл сұрауға мен әлі әзір түгел айта алмайым. Бәлки алдағы елларны шығарымында. Дарский образ, дарский национальный. Татар сабантойына нәрсе жетмеді деп ойлайсыз? Кішілер соңғы арада бик әз киінелер милли киімге. Біздің татарларның милли киімлері бик матур. Көбірек кіші киінсе матуррақ болар еді біразына. Ел сайын рәхәтләнеп шығабыз. Семьядан барыбыз, балаларға бір бәйрәм көріп, біздің бәйрәмләребезне, ғарып-ғадәтләребезне, татар милләтінің киімнәрен, уеннарын күреп үстенләр дип. Бәйрәмнәр белән сезне. Ничек сезгә сабантуйлар? Бик яхшы. Әміне, бұл сабантуйларға миллилік жетә деп ойлайсызмы? Yok, kim yağından yok. Kim yağından yok. Қазір татар білән başka millet kişilerin ayırıp bulmayın. Bütün kişi bir türlü. Сәнмісіз, біз Саба районы Толған ай фольклор коллективі. Біздің ұйышқанға енді 15 ел бұл. Аллаға шүкір, бүгін күнге қатты шынымен тұр етіп шығышлар ясап, сабантайларда шығышлар ясабыз. Бүтін ұздырылған Уршада айтам мероприятияларда біз бірінші орын алабыз. Әміне енді қазір Қазан сабантойына келдік, сіздің шекілі қонақлар қаршыларға. Барымызда бүгін күнге Аллаға шүкір. Әгер де мүмкін болса, біздің канал ішінде бірер матур жырғызны сабантуй бүләге етіп юлласағыз еді. Жырлыбыз да. Siz qaysı yaklardan? Biz Saba rayonundan keldik. Qaysı avuldan? Demirshaq avul şekliginden.